Кешенең булган җанын сокларга. Ләкин кеше безне күрми, нигә икән ул ишетми? Шуның өчен кем оҗмакта, кем табукта. Бу җирдә нигә гел сугыш? Бу җирдә нигә гел ызгыш? Кешеләр бу дөньяда үз-үзләрен яндыра. Фәрештәләргә урын юк. Ул кешеләрнең җаннары киселеп сатылган. Әй кешеләр, сез туктагыз, ниләр кылганын күрмисез, нәрсә булганын белмисез. Бу җирдә нигә гел сугыш? Бу җирдә нигә гел ызгыш? Кешеләр бу дөньяда үз-үзләрен яндыра. Бу җирдә нигә гел сугыш? Бу җирдә нигә гел ызгыш? Кешеләр бу